Яңалыклар чыгарылышы үз өчен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева, исәнмесез. Шәһәр шифаханәләрендә диспансерлаштыру яңартылды. Кабул итү ничек уза? Дарулар белән тәэмин итү, инвалидлык рәсмиләштерү һәм башка сораулар шәһәрдә сәламәтлек саклау мәсьәләләре буенча гражданнарны кабул иттеләр. Халыкара хатын-кызлар көне якынлаша, Чаллыда лалә чәчәкләрен кисә башладылар. Чаллы шифаханәләрендә диспансерлаштыру янәдә үткәрелә башлады. Исегезгә төшерәбез, планлы медицина тикшерүләре февраль башында катлаулы эпидемиологик хәл аркасында вакытлыча туктатылган иде. Тулырак хәбәрчебез материалында. Пациентларны диспансерлаштыруга иртәнге 7-дән кичке сәгать 7-гә кадәр тәнәфессез кабул итәләр. Медицина хезмәткәрләре алдан ук тикшерү узарга кирәк булган кешеләргә шалтырата яки хәбәр җибәрә. 18-дән 39 яшькә кадәр булганнар табибларга 3 елга бер тапкыр күренергә, 40 яшьтән узганнар ел саен килергә тиеш. Быстро устаю я, иду из магазина, уже я отдохну, потом иду. Поэтому я думаю, надо провериться. Состояние здоровья. 7-нче шифаханәдә пациентларны кабул итү форматы үзгәрде. На данный момент диспансеризация проводится в кабинете 234 на втором этаже нашей поликлиники. Для удобства пациентов мы объединили там практически все исследования первого этапа диспансеризации. Денис Софиулин сүзләренә караганда, шифаханәдә диспансерлаштыруга чиратлары юк, барысы да планлы тәртиптә уза. Сүз уңаеннан табиблар медицина тикшерүләре үтүне калдырмаска киңәш итә. Әйтик, узган ел 628 пациентның онкология, ашказаны, ишәк тракты, йөрәк-кан тамырлары системасы һәм башкалар белән бәйле авырулар беренче тапкыр ачыкланган. Авыру никадәр иртәрәк ачыкланса, дәвалау да шул кадәр нәтиҗәлерәк булачак. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Статистика күсалы Татарстанда соңгы тәүлектә COVID-19 коронавирус инфекциясы юктыруның 1935 яңа очрагы ачыкланган, шуларның 383 18 яшькә кадәр булган балалар. Татарстан Республикасының сәламәтлек саклау министрлыгыннан хәбәр итүләренчә, 185 кеше хастаханәгә салынган. Иң күп авыручылар Казанда 1113 кеше һәм Чаллыда 70 кеше. Шулай итеп 3 мартка Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 121 324 очрагы билгеле. Аларның 89,547 сетерелгән, 2821 узган тәүлектә. Россия Дәүләт Думасы депутаты Альфия Кагогина сәламәтлек саклау идарәсе җитәкчесе Александр Николаев белән берлектә Чаллы халкы белән очрашу уздырдылар. Шәһәрдәшләрдән нинди сораулар килеп иреште һәм аларга җаваплар бирә алдылармы? Лилия Гатина ачыклады. Очрашуда барлыгы 5 мәсьәлә буенча фикер алыштылар. Алар дарулар белән тәэмин итү, инвалидлык рәсмиләштерү, медицина учрежденияларының табиблары белән тәэмин ителешенә кагылышлы иде. У нас такая замечательная сейчас больница, нам не приходится ездить в Казань. Это вообще очень большой плюс для нашего города. Но нас немного беспокоит, что на всех не хватает специалистов. Поэтому мы задали такой вопрос по укомплектованности именно специалистами в этой области. Біздің правительствоға, здравоохранениеға, Министерство экономикаға, что біз мына шошындай субсидия алдық, шошы субсидияға квартира алдық деп әйтімейді, 1 миллион ақша берділер бізге, мына шынарға просто келдік рәхмет сөз әйтерге. Онкодиспансерға келгенде медицина учреждениесі білгішлер білән 90%-қа диярлік тәмин ителген. Хастахана заманча техника белән җиһазландырылган, яшь табиблар күп, әмма алар барысы да үз эшләренең осталары дип аңлаттылар очрашуда. Ваше желание пойти к самому опытному нам понятно, но нам сейчас нужно говорить о том, чтобы качественная государственная услуга была по здравоохранению вам оказана. Шауларның барлык мөрәҗәгатьләре дә алга таба хәл итү өчен исәпкә алынды дип билгеләп үтте Россия Дәүләт Думасы депутаты Альфия Кагогина. Очрашуда шулай 5-нче шәһәр хастаханәсе төзелеше темасында кузгаттылар. Яңа бинаның кирәклеге турында мәсьәләне 21 елда күтәрделәр. Исегезгә төшерәбез, хастаханә 1984 елда төзелгән стационардан гыйбарәт һәм анда 37 ел капиталь ремонт үткәрелмәгән иде. Пока на данный момент проекта нет. Поэтому нужно добиться, чтобы в ближайшее время проект появился. Вчера мы этот вопрос обсуждали с Министерством здравоохранения.
Я знаю, что создана рабочая группа, она работает. Вот когда этот документ появится, можно идти уже в федеральное министерство, в Минфин, Минстрой и включаться в федеральную адресную инвестиционную программу и выбивать федеральные деньги уже из Москвы. Әйтергә кирәк, 21 ел нәтиҗәләре буенча Чаллыда 67 табиб грант ярдәме алган. Шәһәр яшь белгечләрне актив кабул итә. Исегезгә төшерәбез, республика хөкүмәтеннән медицина хезмәткәрләренә грант ярдәме 800 мең сумны тәшкил итә. Тагын 200 мең сум акча шәһәр бюджетыннан бүлеп бирелә. Лилия Гатина, Айдар Мусин, яңалыклар. Чаллы шәһәре шәшәк ата дияргә була. Теплицаларда шәшәк берләр ачыла. Халыкара хатын-кызлар көнендә шәһәрләрсез калмаячак, әйтеп үтәргә кирәк. Быел сортлар 2 тапкыр күбрәк, шулай аларның саны да арткан. Оранжереяда Чаллы ТВ телеканалы хәбәрчесе дә булып кайтты. Шешек суганнары Голландиядан кайтарылган, аларны 10 гыйнварда утыртып 5 градус җылыда үстергәннәр. Ул 2 атна дәвамында саклана. Үсү дәвамында температура арттырыла һәм 18 градуска җитә. Бердә тулы бер шешек басуы кебек барлыгы 15 төрле сортлы 170 мең лоля утыртылган. Оранжереяларда үстерелүче 180 мең шешкәдән тыш 80 мең лоля май аенда шәһәрнең төп проспектларын бизиячәк. Стало больше теплиц. Мы в этом году отремонтировали 2 теплицы. Ну и еще плюс мы отработали с поставщиками. Естественно, надо куда-то расти. Сорта мы и количество тюльпанов увеличили в этом году. Киләсе елда Чаллыда пионга охшаш лоляләр үсер дип планлаштырыла. Чәчәкләрнең төсләренә килгәндә быел сары төсләр күбрәк. Тәҗрибә күрсәткәнчә, аларга ихтыяҗ зур. Бер букетка 25-ләрне куябыз, инде моторларын куябыз, әзрәк кенә начарларын монда кырыгарак куябыз, аннан соң аннары тагын отдельно букеттарга әзерлибез. Монда 25-не куябыз да инде. Төрәбез. Соңгы чәчәк берләре хатын-кызлар бәйрәме 8 мартка чәчкә бәйләмнәренә китәчәк. Нәкъ шушы вакытта лоляләр матур итеп ачылачак. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Ленар Султанов, яңалыклар. Балаларым, автоутыргычлар һәм барысыдан балалар өчен 5 мартта Чаллыда мобиль сабый балалар товарлары кибет ачыла. Мобиль сабый кибетендә сез иң бәхетле балачак өчен барлык товарларны зур сайлап алу мөмкинлеген күрерсез. Мобиль сабый үз сатып алучыларның искиткеч сыйфатлы зур ассортимент тәкъдим итә. Яңа туган сабыйлар өчен киемнәр, уенчыклар, акыл үсеше өчен җыелмалар, ашату өчен урындыклар һәм ванналар. Әниләр бала тудыру йортына сумканы кибеттә үк җыя ала. Төрле брендларның модуле коляскаларын сойларга мөмкин, игезәкләр өчен дә бала арбалары бар. Кибеттә туганнан алып 3 яшькә кадәр булган сабыйлар өчен киемнәр тәкъдим ителгән. Шулай ук биредә шешә, тавышлы уенчыклар һәм шәхси гигиена әйберләре кебек вак-төякне дә таба аласыз. Әгәр элек өйгә китереп бирү Казаннан гына мөмкин булса, хәзер исә яр Чаллыда да филиал үз ишекләрен ача. Кибетебез ачылу уңайыннан без сезне чакырабыз. Бу көнне сезне ташламалар, бүләкләр көтә. Килегез, без сезне көтеп калабыз. 5 мартта сәгать 10-да ГЭС бисәсе Гагарин урамы 19 адресы буенча мобиль сабый кибете ачылышына килегез. 1-нче кат 10-нан 19 сәгатькә кадәр ялларсыз эшли. Бүгенге шулар иде. Мин Алина Валиева. Сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Сәламәт булыгыз. «25 марта. ДК КамАЗ. Новые русские бабки с новой программой «Комиксы». Приходите, люди добрые, и будет вам чисто счастье.